Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алгатаба кайбер темалар турында. Шолда COVID-19-га каршы вакцинация дәвам итә. Шәһәрдә вакциналар саны белән эшләр ничек тора һәм прививка ясатырга теләүчеләр күпме? Төзекләндерү эшләре бик акрын бара. 44-нче комплекста яшәүчеләр безнең Ишегалды республика программасы кысаларында башкаручы эшләрне вакытында тәмамлый алмаслар дип борчылалар. Шолның тагын бер күп катлы йорты үзенчәлекле булып үзгәрәчәк, шәһәр халкын нәрсә белән шаккаттырачаклар. Соңгы тәүлектә Татарстанда яшәүче 32 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Шолда узган тәүлектә коронавирусның тагын 7 яңа очрагы теркәлде. Шулай итеп, 24 июньгә Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 22215 очрагы билгеле. Аларның 19880 терелгән, 30-ы узган тәүлектә. Шолда COVID-19-га каршы вакцинация дәвам итә. Шәһәрдәшләргә сайлау өчен берничә препарат тәкъдим итәләр. Төркия ачылды. Бу да коронавирустан прививка ясатырга теләүчеләр санын тәэсир итте дип билгеләп үтә белгечләр. Шәһәрдә вакциналар саны белән эшләре ничек тора һәм 6-нчы шифаханәдә прививка ясатырга теләүчеләр күпме? Хәбәрчебез материалында. Үз-үзеңне һәм тирә-юньдәгеләрне саклау өчен коронавирус инфекциясына прививканы ясатырга булды. Хәзер күп кенә шәһәрдәшләр шундый аңлатма бирә. Әлеге чаллылар да шундый фикердә. Ул инде март аенда ук вакцинация ясатырга ниятләгән, ләкин авыру кискәнләшү сәбәпле процедураны бүгенге көнгә кадәр кичектергә туры килгән. Душ только завтра, в баню 3 дня нельзя. Я делаю первый раз. Делаю в связи с тем, что я потеряла отца от коронавируса. И сейчас, то есть первый раз я пришла, спасибо врачам, посмотрели, у меня было обострение хронического заболевания, и мне не разрешили. Вот сейчас я это заболевание пришла в порядок, привела. Вот пришла, сделала просто прививку. Думаю, что это надо делать. Но это мое личное мнение. Коронавирустан вакцинаны чит илдә ял итәргә ниятләүчеләр дә ясатамны, шулай тынычрак диләр алар. На отдых решил сделать прививку, чтобы поехать. Без прививки никуда не выпускают за границу. И по работе тоже обязательно сказали надо. Это же надо защититься от такой болезни страшной. Хәзерге вакытта 6-нчы шәһәр шифаханәсендә 2 төрле вакцина Спутник V һәм Эпивак Корона ясатырга мөмкин. Медиклар сүзләренә караганда, һәр пациент препаратны мустакил сайлый ала. Пациенты сейчас приходят в большом количестве, то есть перебоев с вакциной у нас нет. Вакцина достаточно для всех. У нас работает 2 врача на приеме, первичная и вторичная вакцинация. 3-й врач тоже работает. И у нас еще работают выездные мобильные бригады по вакцинации от коронавирусной инфекции. 6-нчы шәһәр шифаханәсендә беренче дозаны 7000-гә якын кеше алган. Шолларга коронавирус инфекциясеннан прививканы барлык өлкәннәр шифаханәләрендә, шулай ук шәһәрнең сәүдә үзәкләренең берсендә ясатырга мөмкин дип искә төшерәләр. Лилия Гатина, Ленар Султанов, яңалыклар. Төзекләндерү эшләре бик акрын бара. 44-нче комплекста яшәүчеләр шундый дәгъва белән безнең редакциягә мөрәҗәгать итте. Алар безнең Ишегалды республика программасы кысаларында башкарылучы эшләрне вакытында тәмамлый алмаслар дип борчылалар. Урынга безнең төшерү төркеме чыкты. 44-нче комплекс безнең Ишегалды республика программасына кертелгән. Биредә яшәүчеләр моңа бик шатланды, ләкин бу куаныш озак дәвам итмәде дип белдерә Чаллылы. 9 майга кадәр эшләр бик актив барылды, ә хәзер ул бик акрынайды. Биредә яшәүчеләр Ишегалдын үз вакытында тапшыра алмаслар дип борчыла. Бу дворты как атомный бомбадан төшкән шикелле. Плиталарны алып китә бетерделәр. Иң беренче урындыкларны алып киттеләр. Инвалидлар бар, карт кешеләр бар. Арасың, кайтасың Кояшта эссе сугу да бар. Утырга ярый үзебезнең 3-нче подъездда урындыклар бәйләп куйдым тимерчек белән. Минем подъездымда бүтәннәрдә дә бар. Ишегалдын төзекләндерү бик мөһим, ләкин халык фикеренә дә кулак салсыннар иде дип белдерә 44-нче комплекста яшәүчеләр. Проект белән алар ризалашкан, әмма берничә еллар дәвамында булдырган чәчәк түтәлләрен һәм кир киптерү урыннарын калдыруларын сорыйлар. Никто не бунтовал, не сопротивлялся. А в итоге, получается, строители приходят, все ломают по-своему и говорят, что все это отменено мэрией. Якобы мэрия не разрешила ни прибавить 30 сантиметров. Сушилка у нас здесь, мы ее отвоевываем. Хотят ее убрать, уже 3 раза приходили резать, мы не даем.
Татарстан шәһәрләре үсеш институты фонды директоры урынбасары Венера Камалова белдергәнчә, халыкның гөзерләре истә тотылачак. Ләкин клумба янындагы җәяүлеләр юлын кечерейтеп булмый. Балалар майданчыгынга комга килгәндә исә ул экологик яктан чиста һәм барлык санитар таләпләргә дә туры килә. Действительно, дорожные работы возле 44/02 вот этого комплекса на короткий срок приостанавливались. Это связано с технологическими особенностями организации работ. И с 21 июня они уже в полном объеме ведутся, укладываются борткамни, бетонное основание тротуаров и парковочные места организовываются. Безнең ишек алды республика программасы кураторлары аңлатканча, барлык проектлар халык фикереннән исәпкә алынып расланган. Тәкъдимнәр һәм кимчелекләр булган очракта исә 8-827-5-20-20 телефоны буенча кайнар элемтәгә җиткерергә була. Розалия Фахруддинова, Айдар Мусин, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Аномалистилек аркасында Татарстан урманнарында янгын куркынычының 4-нче классы игълан ителде. Айрым районнарда температура плюс 34 градус дәрәҗәсендә фаразлана һәм урманнарның гадәттән тыш янгын куркынычы 5-нче классы көтелә. Бу хакта Татарстан Республикасы Урман хуҗалыгы министрлыгының 1-нче урынбасары Илгизәр Зарипов хәбәр итте. 21 июньнән Питрәч, Биектау, Тәтеш, Буа, Камы-Тамагы районнары һәм Казан шәһәр округы территориясендә урманнарда янгын куркынычы югары булыр дип көтелә, дип искәртте спикер. Шулай гадәттән тыш янгын куркынычы Апас, Кайбы, Шәлмәт һәм Зәй районнары территориясендә көтелә. Ут чыгу хәвефе янаган чорда кешеләрнең республиканың урман фонды җирләренә керүе 6 июльгә кадәр шикләнә. Шалның тагын бер күп катлы йорты үзенчәлекле булыр дип көтелә. Рассам Марат Билалов тагын бер яңа мурал әзерли. Сүрәт иле 3:23 йорты фасадында А һәм Б блоклары арасында барлыкка киләчәк. Шәһәр халкын нәрсә белән шаккатырачаклар тулырак алдагы материалыбызда. Дүшәмбе көнне күп катлы йортның алгы ягында яңа рәсемнең кайбер сүрәтләре барлыкка килде. Бер юлы 2 граффити 3:23 торак йортының А һәм Б блокларын бизәячәк. Алар бер максатчан композициядан торачак. Эшләр әле башланды гына, әмма хәзер үк алма ботакларын күреп була. Фасад яңа буяулар белән танымаслык итеп бизәләчәк ди халык. Это лишнее украшение для нашего города. И побольше таких красивых рисунках, вот этих всех украшений. Вообще мне очень нравится, как у нас ремонт делают, вот, украшают пятиэтажки, вот эти старые. Обновляется город, где более такие, более массовые места, где больше, чтобы люди видели, чтобы было интересно, красиво. И национальные, и другого направления тоже. Чем такое однообразие, вот эти вот рисунки всякие, квадратиками вот обделывают, на мой взгляд, красиво, эстетично, глаз радуется. Очень красиво в городе будет, очень красиво, молодцы. Ну вот вы рады, что в вашем... Да, очень рада. Объектта эшләр өчен Чаллыдан танылган рәссам Марат Билалов җитәкчелегендә эшләр алып барыла. Ул шәһәрнең фасадларын бизәү белән беренче тапкыр гына шөгыльләнми. Хәзер Чаллыда язучы һәм сәясәт эшлеклесе Шамил Усманов, хәрби комиссариат бинасында Советлар Союзы герое Илдар Маннаны сүрәтләнгән мураллар бар. Ә шәһәрнең иске өлешендә ГЭС фонында шеше сүрәте һәм КамАЗ-Мастер командасының спорт йөк машинасы сүрәтләнгән. Трудности, с которыми столкнулись, это погода адская. Вот. Жалко, кондиционеров нет на люльках. А что изображено? Будет изображен наш плодородный край. То есть мы сейчас, если приглядеться, можно увидеть яблоки. С другого торца будет изображена девушка в национальном костюме. Ну и тоже там с яблоней. Там, ну, увидите в процессе. Эшләрне 2 атна эчендә тәмамлау планлаштырыла. Быел Чаллыда шәһәрнең төрле өлешләрендә барлыгы 6 мурал пәйда булырга тиеш. Йорт фасадларына ниләр төшереләчәге әлегә билгеле түгел. Лилия Гатина, Ленар Султанов, Яңалыклар. Һәм сезнең истегезгә төшерәм, шәһәрдә COVID-19-га каршы вакцинация дәвам итә. Сез уңайнан прививкага Татарстан Республикасының дәүләт хезмәтләре порталы ашада язылырга була. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Укрепить позвоночник, улучшить подвижность суставов, почувствовать былую гибкость и легкость поможет программа «Здоровый позвоночник и суставы». Легкости вам и нового качества жизни. С 21 по 27 июня долгожданная продажа рыбных деликатесов прямо с Камчатки. Свежий улов, чавыча, красный икра, белорыбица. Все от производителя. ТЦ Вин, первый этаж. Мясо халяль. Комсомольский рынок, павильон 105. Телефон 8 953 405 42 45. Комфортное лечение зубов по доступным ценам. Стоматология «Улыбка». 54 62 31.